Симек авылы жиыны йылға баш авылы мәдәниет йортында оештырылды. Жерлектә булган юл, су, ут кебек проблемалар әкренләп үзара салым хисабына хәл ителеп бара. Агымдагы елда башкарылган һәм киләчәккә планлаштырылган эшләргә авыл җирлеге башлыгы тукталды. Җирлегебезнең яшәү өчен, яхшырту өчен төп шәһәрнәге халыктан җыелган үзара салым һәм дәүләттән кайткан акча. Без шушы акчалар хисабына үзебезнең җирлегебездә матурлау, кирәк өлешләрне эшләү өчен тотабыз. Җирлекнең торышын уңайга яхшыртуга бу акчалар инде безгә бик күп ярдәм итте. Симек авылы җирлегендә яшьләр аз булуы сизелә. 5 авылны берләштергән бу җирлектә мәктәп юк. Җирлектә мәктәп яшендә булган нибары 12 бала исәпләнә. Шуларның 10-сы район үзәгенә, 2-се Мөшеге мәктәбенә укырга йөри. Симек авылы мәдәният йорты җирлектәге бердән-бер төзекләндерелмәгән объект булган. Биредә башкарылучы капиталь ремонт шушы көннәрдә төгәлләнер дип көтелә. Бүген анда буяу эшләре бара, линолеум чәю төгәлләнеп килә. Район башлыгы Альберт Хуҗин җирле халыкның район тормышында актив катнашуларын искәртте. Җыеннар барышы белән танышырга килгән Альберт Бурханов республикадагы вазгыятькә тукталды. Гомумән, авыл халкы җыенда актив катнашты. Алар үзләрен борчыган сорауларга җавап та ала алды. Су буенча безнең инде сорау күп булды, без инде шанырбыз. Безнең мин аңлавымча ике төрле җавап булды бу әйбергә. Беренчедән, аның кырыенда яңа скважина салынды. Сез сораган су объектларны иде фермадагы суның дип. Хәзер инде шуннан монда су ташый. Шанам инде кыш көне без сезнең белән очрашканда Аллаһка шөкер тәмле су эчәрбез дип әйтерлек. Бер авылдан торган Олы Чакмак авыл җирлегендә барлык мәсьәләләр вакытында хәл ителә. Бу уку елында 31 егет кызга 9 укытучы белем бирәчәк. Балалар бакчасына йөрүче 3 балага тәрбияче, аның ярдәмчесе, бер пешекче хезмәт куя. Җирле халыкның дустату булуында билгеләргә кирәк. Авылдагы барлык эшләр киңәшләшеп башкарыла. Яшьләр инде бик авылда калабыз дип тормыйлар. Өлкән буын күбрәк хәзер. Укучылар саны да кимеп бара әкренләп. Әле шулай да безнең авыл өчен барыслык мөмкинлекләр дә бар. Тормышыбыз әйбәт, юлларыбыз әйбәт, утлар янып тора. Актив кына катнаша авыл халкы. Алар өчен рәхмәт. Мәчетебез эшләп тора. Авыл җирлеге башлыгы Илнур Габидуллин башкарылган эшләр хакында сөйләде. Бурычларга тукталды. Чыгышында ул халыкның бердәм булуында искәртте. Чынлап та Олы Чакмаклылар сөенечтә генә түгел, авыр вакытта да кулга кул тотынышып яши. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.